Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Бүген Зей автомобиль юллары идарәсе быелгы сезон эшчәнлекләренә йомгак ясады. Җыелыш район башлыгы Разиф Кәримов һәм Татнефтедор җәмгыятенең генераль директоры Рөстәм Гарифуллин катнашында узды. Киңәшмәдән безнең репортаж. Оешма җитәкчелеге узып баручы елга нәтиҗә ясый, киләсе ел өчен бурычлар белән таныштыра. Татнефтедор автомобиль юллары идарәсенең Зей филиалында хисап җыелышы узды. Әле кайчан гына юллар салуда катнашып махсус хәрби операциядә һәлак булган Михаил Музыченконы 1 минут тынлык белән искә алдылар. Аның әнисе Надежда Анатольевнага тантаналы төстә батырлык ордены таныклыгын тапшырдылар. Җыелышта район башлыгы Разиф Кәримов, Татнефтедор җәмгыяте директоры Рөстәм Гарифуллин, Зей филиалы җитәкчесе Фидайли Хәернасов чыгыш ясады. Оешмада 100дән артык кеше хезмәт куя. Зей юлчылары юлларны төзекләндерү буенча республикада билгеле урын тота. Җитәкчелек тә үз чыгышында шул сүзләрне ассызыклады. Я считаю, что грамотно выстроенные процессы, грамотно выстроенные производственные ресурсы, которые были необходимы для выполнения этих задач, они были правильно расставлены, правильно принято решение, именно оперативное решение, именно командное решение. То есть от себя лично огромные слова благодарности вашему коллективу за проделанную работу. Коллектив быелгы ремонт төзелеш сезонын уңышлы тәмамлый, киләсе елда эш күләмен тагын да арттыру планлаштырыла. Хисап җыелышы оешманың зур тырышлык куйган хезмәткәрләрен бүләкләү белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Район башлыгы Иске Зей бистәсендәге мөһим объектларда булды. Беренче мәктәп укучылары белән батырлык дәресе уздырды. Шулай ук халыкка даими медицина ярдәме күрсәтүче табиб амбулаториясе эшчәнлеге белән танышты. Беренче мәктәптәге батырлык дәресе Россия һәм Татарстан гимннарын җырлаудан башланды. Дәресне район башлыгы Разиф Кәримов үзе алып барды. Ул үз чыгышында Зейнең социаль-икътисади торышы белән таныштырды. Илдәге вазгыять хакында да сөйләмичә кала алмады. Занялись с первых дней, встали на защиту. Удивительные вещи для меня открывались в этот период, когда было объявлено 22 сентября частичной мобилизации. И я вам уверяю, скажу, из 750 человек ни один человек не отказался. Өлкән сыйныф укучылары үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр, шунда ук җаваплар да алдылар. Батырлык дәресендә хәрби комиссар Айрат Әгъләмҗанов катнашып, хәзерге вакытта кызларның да хәрби белем алып ил сагына басу мөмкинлеге булуын әйтте. Дневной стационар, тут копается женщина уже. Аннары район башлыгы табиб амбулаториясе эшчәнлеге белән дә танышты. Биредә 5000-нан артык кешегә медицина ярдәме күрсәтелә. Терапевт, балалар табибы, стоматолог кабул итә. Шулай ук көндезге стационар һәм процедура кабинеты да эшли. Зей делегациясе Татарстан Республикасы православие җәмәгатьчелеге форумында катнашты. Чара Казан шәһәрендә узды. Ул Казан православие рухани семинариясенә нигез салынуга 300 ел тулуга багышланды. Район башлыгы җитәкчелегендәге делегация Казанда узган Татарстан православие җәмәгатьчелегенең 5нче форумында катнашты. Форум республика рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында үтте. Форумда катнашучыларга Татарстанда православие үсеше фильмы тәкъдим ителде. Шулай ук күренекле дин әһелләре, җитәкчеләр, галимнәр чыгыш ясады. Чыгышларда Татарстанда милләт-ара һәм дин-ара дуслыкның әһәмиятенә басым ясалды. Бу атнада берничә көн рәттән яуган кар бөтен дөньяны тутырды, хәтта биек көртләргә кадәр өелде. Күпләп яуган кар белән Зейдә ничек көрәш бара? Киләсе сюжетыбыз шул хакта булыр. Шәһәр урамнарына кар чистартучы техника чыккан. Инде 3нче көн яучы карга күпләр шатланса, икенчеләрдә мәшәкать тудырды. Соңгы көннәрдә күпләп яуган кар торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләрен җиң сызганып эшләргә мәҗбүр итте. Кар яуганны алар зарыгып көткәннәр. Аларның эш сәгате хәзер иртәнге 5-6дан башлана. Иртән үз транспортында эшкә китүчеләргә дә яуган кар кыенлыклар тудырды. 3 көн эчендә зур көртләргә катлы барлыкка килде. Тимер атны кабызып тиз генә кузгалам диме? Менә ишек алдында начаррак шул. Начаррак, гаражлар зирак, ишек алдында куерга тоже постоянно трактор толкает, мешаемся. Кар яуып тора, барыбер чистартасыз.
Борыш тартабыз, потому что біздің как от сымақ бетін, как ауылда от нета ертабыз, бізді бұл машина ерта. Ауырақ енді сіз тартам. Так енді сіз тарттырға керек енді мына қазір. Ішлер бойынша барға. Түрлі уйышма предприятие коллективлары қолларына күрек алып, үз территорияларын чистартуға алындылар. Қор көлемі зур болғанлықтан махсус техниканы да жегерге туры келген. Keyifler отлично, қар жауды, сүйінеміз. Екі күн көплеп шулай қор жауды тойдырмады ма енді? Ташлар жаусын әркім сайын. Я ел кайфа, на самом деле. Настроение, ребят. Чистартабыз. Бүгінде қор жауа машиналар ауырлық белән йөри. Ноябрь ахырына кадәр әле шулай дәвам итәчәк. Бу ай явым төшемнәргә бай булыр ди синоптиклар. Контракт негізінде хәрби хезмәт сайлаучыларга хәзер өстенлекләр күбрәк. Аларга нинди түләүләр каралган? Районда килешү буенча хезмәтне сайлаучылар белән эш ничек оештырылган? Бу хакта без район хәрби комиссарыннан белештек. Районда контракт буенча хезмәткә җыю оешкан төстә бара. Бу елда зәйдән 100дән артык ир-ат килешү төзегән. Хәзер Татарстан контрактчылары яңа түләү 305 мең сум күләмендә акча алачаклар. Указом Раисы Республики Татарстан выплачивается 305 тысяч рублей гражданам, заключившим контракт после 31 августа 2023 года. Хәзерге вакытта республика буенча контракт төзүчеләргә мобилизация буенча чакырылып, килешү нигезендә калучыларга түләүләр системасы 605 мең сумны тәшкил итә. Алар Россия оборона министрлыгыннан 195 мең сум, Татарстанның ДАСАФ оешмасы С категориялы машина тутаныклыгы булганнарга өстәмә 105 мең сум акча бирә. Республика рәисе тарафыннан 305 мең сум күләмендә түләү каралган. Также ДАСАФ Республики Татарстан выплачивается 105 тысяч рублей тем гражданам, которые имеют профессиональную категорию водительского удостоверения, категория С. Контракт буенча хәрби хезмәт хакында тулырак мәгълүматны район хәрби комиссариатыннан белергә мөмкин. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Зәйфуклары һәм Новый газеталарына 2024 елның 1нче ярты еллыгы өчен язылу бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, басма матбугатка язылыгыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.